Илиш районында башкорт тарихи мәдәни үзәгендә без үзебезнең гореф-гадәтләребезне хаклайбыз. Һәм менә бүген ошо байрамга мин кат хаклауда алып килдем. Чөнки бездә елга хузар бик күп, бездә Сөн елгасы, Агыдел елгасы базы һәм бик күп күлләр. Һәм безнең ата-бабаларыбыз һәр вакытта кал тоткандар. Чөнки элек бит инде безнең хук холодильниктар булмагандыр. Һәм менә шулай итеп итте нисектер хакларга кирәк булган. Шулай булгас, улар тоз менән каклагандыр кадды. Менә шулай итеп бик яхшылап һөрткәндәр, 20 минут буена шулай ышкып-ышкып-ышкып бар йерен әле тозды индереп, кадды вертикально ниндидер хаутка халып куялар 2 атнага. 2 атна ул менә шулай тора, уның агып төшкән майдарын түгеп торырга кирәк бит инде. Һәм инде тагын да тоз кирәк икән, тагын да тоз. Шулай ышкып торырга кирәк. Һәм үзебезнең куяш төшкән һәм ниндидер ел булган бик яхшы йергә 2 айга илеп куягын. 2 ай буена кад илинеп тора һәм ул какланган.